Sizning yoqlarda nичектер? Bizde şunday yola бар. Кунакларны җырлап биеп, каршы ала хуҗалар. Бугада улыннан Хөсәйновлар гаиләсе үзләренең гаилә тарихы белән таныштыра, агырып-гадәтләрен, йолаларын күрсәтә. Тарихта без эзлебез шәҗәрәләр бәйгесенә алар үзләренең 10 буынын барлап алып килгән. Әдәм баласына 7 буынны белергә кирәк. Мин инде 10 буынга тырыштым. Һәм шуларның 5сен үземнең архив материаллары буенча туган елларыннан тизеп инде тәртипкә салып, шуларны үзем тешләдем. Калганын инде миңа Әлмәт шәһәрендә яшәүче Альбин Валиев дигән кеше, ул Уфадагы архив белән бәйләнгән. 1, 2, 3, 4, 5 буынга чаклы ул эшләде архивтан, калганнарын үзем эшләдем инде. Менә шулай итеп бу шәҗәрә барлыкка килде. Бу инде минем шушы үземнән соң килгән туганнарга, балаларга бу минем әманәтем. Өстәлләре сый-нигъмәтләр, тарихи экспонатлар белән тула. Күҗәкә авылының Хәйретдиновлар гаиләсенең дә горурланып сөйләрлек бай тарихы, үз йолалары, гореф-гадәтләре бар. Шәҗәрәләр бәйгесенә алар алдан ук хәстәрлек күреп, ныклы әзерлек белән килгән. Үземнең нәсел шәҗәрәмне алып килдем. Монда әткәй ягыннан бер генә буынны алып киттем. Менә бу китабымда bütün буыннарны да бар безнең язма рәвештә булай итеп эшләнмәгән. Нәрсә мәҗбүр итмәде, нәрсә этәрде дигән сорауга кызыксыну беләсе килү, бабаларны кемнәр булган, нәрсә белән шөгыльләнгәннәр, менә шуннан башланды. Үземнең әни ягыннан шәҗәрә җәмәгатем Рәмилә, аның ягыннан әти-әнисе шәҗәрәләрен эшләп менә бу китапка урнаштырды. Уса улының күркәм гаиләсе Нурлыевларда шәҗәрәләр бәйгесендә катнашырга дип килгән. Конкурста катнашу безне тагын да берләштерде ди алар. Без инде бергәләп бу шәҗәрә агачын үзебез белгән нәрне ясарга тырыштык. Тамырлары тирәнгә китә, әлбәттә 7 буынны безнең шәҗәрәбез бар. Монда үзебез бүгенге көндә басып торган һәм аларның дәвамчылары булган оныкчыкларның шәҗәрә агачын тәкъдим итәбез. Нык гаилә тотырлык нигезе, үз гаиләңнең тарихын, гореф-гадәтләрен, йолаларын белү ул киләчәккә якты өмет дигән сүз. Менә берничә ел рәттән инде республикада «Эхо веков в истории семьи» тарихта без эзлебез шәҗәрәләр бәйгесе уздырылып килә. Үз тарихын яхшы белгән үрнәк гаиләләр анда үзләренең гаиләләрен тәкъдим итә. «Эхо веков в истории семьи» тарихта без эзлебез шәҗәрә фестивале Татарстан Республикасының архив эше буенча Дәүләт комитеты тарафыннан инде 8нче ел үткәрелә. Менә без бүген Актаныш районында җыелган матур гаиләләрне карыйбыз. Бүтән үткәрү дәврендә инде фестивальдә 1299 гаилә катнашты. Актаныш районыннан да гаиләләр бик матур чыгыш ясап, инде 2 тапкыр республика этабына үтеп урыннар алдылар. Бүген дә гаиләләргә уңышлар телибез, алар үзләрен иң матур яктан күрсәтер дигән теләктә калабыз. Фестивальдә катнашучы гаиләләр иң әвәл жюри хөкеменә үзләренең шәҗәрәләрен тәкъдим итте. Сый-нигъмәтләре белән сыйладылар. Соңыннан исә сәхнәдә гаилә тарихын чагылдырган чыгышларын күрсәттеләр. Үзебезнең нәселләребезне барларга, үзебезнең гаиләләребезне барларга дип килдек. Быел инде менә тагын 3 гаиләбез безнең шушы конкурста катнаша. Елдан-ел инде авырая, сүз дә юк. Безнең гаиләләребез барбер документларга туры китереп, һәрбер законлы рәвештә шушы нәселләрне табуны расларга тиешбез бит. Шулай булгачтан безнең электәнге булган әби-бабайларыбыз язып калдырган мирасларыбызны күрсәтү өчен шушы конкурс оештырылган. Үзебезнең бүгенге буын балаларыбызга безнең бабаларыбыз, әбиләребез кем булган, нәрсә белән шөгыльләнгәннәр, аларны ачыклар өчен дә шушы конкурсны уйлап тапканнар. Бәйге нәтиҗәләре буенча жюри беренче урынны Бугада авылыннан килгән гаиләгә тапшырды. Хөсәйновлар зона этабында район данын яклаячак. Регина Салахова, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр программасы өчен.